йыллар узса да, миллионлаган кешенең гомерен үзгән, меңләгән гаиләгә бәлә-каза китергән, меңләгән баланы ятим иткән бу дәхшәтле тарихны, кешелек язмышында күләмле фаҗигане, аның иңрәү авазларын, ашы язмыш дутыкларын халкыбыз күңеленнән сүртеп юкка чыгарып булмас. Бөек Ватан сугышы белән бәйле хатирәләр, ил йодрыгын тоткан ата-бабаларыбызның, каһарман геройларыбызның батырлыклары һәр вакыт хөрмәт һәм соклану белән искә алыныр. Чүпрәле районының кеше Шынлы авылыннан да Бөек Ватан сугышына 1000-нән артык кеше киткән була. Шуның 652-сенә генә туган якларына әйләнеп кайту насыйп була. Һәм һәр гаилә тарихын үзгәртеп, аның язмышында бу сугыш үз изен калдырган була. Шынлы елгасы буенда урнашкан кеше Шынлы авылы Казан ханлыгы чорыннан ук тарихта билгеле. Күпчелек чыганаклар күрсәтүе буенча бу җирләргә 17-нче гасырда йомышлы татарлар килеп урнаша башлый. Революцияга кадәр үк авылда 9 мәчет булганлыгы да, ул мәчетләр каршында мәдрәсәләрнең эшләүе дә мәгълүм. Авылның ни өчен кеше Шынлы дип аталуы, ягъни әлеге исемнең кайдан килеп чыгуы турында халык телендә берничә риваят йөри. Шуларның берсе Шынлы, Шин, Сон, Дәрәҗә дигән сүздән килеп чыккан дигән фикер. Авылның бер басуын халык әле дә Пугачев кыры дип йөртә. Монда Емельян Пугачев гаскәре белән ял итәргә туктаган булган имеш. Бер басуы Мамай кыры дип тә йөртелә. Яз җиткәч, Мамай белән Пугачев кырларында булачак уңыш өчен көрәш башлана. Чигендер татлы тамыр, аны үстерү табышлы юнәлеш диләр. Салкыннарга чыдам, әмма әше җирне яратмый. Шикәр чигендере үстерүдә Татарстанда иң эре хуҗалыкларның берсе, республикада елда иң югары гектарына 650 центнерга кадәр уңы җыеп алучылар бу культураның үзенчәлекләренә күптәннән төшенгәндер. Чигендерне утырту, тәрбияләү, игу, кеше Шынлыда барысы да заманча технологияләр нигезендә башкарыла. Татлы чималны көзен шикәр заводларына озата торалар, табышны ала торалар. Без инде елның елда чигендердән югары уңыш алабыз, шуның нәтиҗәсендә шикәр кымы былтырда 2000 тонна артык шикәр кымы безгә чыккан иде. Бүгенге көндә 1000 тонна шикәр чиген кымы хозяйствода бар сатырга реализовать. Ну, быел да шикәр чигендерне выгода булгач, быел да чәчүлек мәйдан 100 гектарга арттырдык. Быелгы сыелны 500 гектар чәчәбез без аны. Уртага салып сөйләшәбез. Кайсы культураны күпме чәчәргә, безнең бит инде терлекчелек булгач, зерновый да кирәк, кормовый культурасы да кирәк. Безнең бүгенгесендә 1500 гектар моногалитка, 650 гектар кукуруза чәчәбез, 3200 эре мәгезә терлек булгач, азык культуралар, азык кирәк, да. Заманча техника кырларда эшли. Бүгенге көндә әгәр ат егәрлеге белән сараганда 760 ат егәрлеге. Бу Европа фирмерләре уровендә дигән сүз. Бүгенге көндә безнең менә язгы кырт чәчү эшләре 15-20 көн инде, ул погодадан әзерәк. Уборкада безнең тур үзебезнең азык әзерләү инде менә разан чыктына, азык әзерләүгә урып җыю эшләре дә шикәр чигендерендә генә без привлеченный машина алабыз. Бөтен эшләрне дә үзебезнең техника белән, үзебезнең кешебез белән башкарып чыгабыз. Быел күп булдымы соң? Күп. Ничә бар? 1400 баш бозау булды. 1400 баш бозау булды, әйме? Хуҗалыкның бу төп менә миссияләрнең төп юнәлешләренең берсеме үрчетү. Үрчетү әйе, без нәсел хуҗалыгы булып саналабыз. Бүгенге көндә нәселле таналар әзерләү шөгыльләнәбез.
Сіздің де ең түп мүхим мәселе нәрсе, мені қойда олар өсерге тиеш, мені бұ бұзаулар, сыйырлар, жай күнінде? Біз мені әкі қазіргісі периодта уже 15-ші майлардан сын жейлеге көчәбіз. Бүтін фермаларына тартып, дезинфекциялар ясап, бұнда бірінде хайван қалмайынды, біз бүтін тірлік жейлеге көчә. Жейле бізің уже әзірленген, біз оны кізілікте тартып алдырып, дезинфекциялар ясап, яз башында шул кетип чыгар алдына тагын дезинфекциялар керип, шул жейлеуге чыгабыз. Жейлеуде осыраунун мына түп жейлеуде осыраунун түп осылы. Осылы тәсе келегенде хайвандар бираз хавалда прогулкасы мына бүтүнсе аякларына, нилерине бүтүн нерселер шундан көрөм. Иркиндикте һәм үз тилегенин тузу ашый. Тормыш күренешләрен, төрле вакыйгаларны һәм кешеләрне бер-берсенә каршы куеп чагыштырганда гына шын барлыкны танып белергә, яхшыны яманнан, яңаны искедән, гомумән тормышның асылын аңларга мөмкиндер. Бүген кеше шынлы хуҗалыгы чагыштыра башласаң, Чүпрәле районының алдынгысы икәненә һич шиксез инанасың. Колхозның 3000 ярым баш эретерлеге бар, 5000-нән артык гектар җире бар. Бүген алар тәүлегенә 35 тонна сөт җитештерә. Районның 7% җирен били, 60% продукциясен бирә. Шаккаттырдай эшләрне шаккаттырмый гына эшли бирәләр. Эшләргә теләгән кешегә эш бар. Даже читтан такие лето шилер, шилер, шилер. Мне шло, был шул шлев до оренде, шлев до оренде. Был ли бы там 600 миллионга крем был, да, хоча крем был. Ул күп ме, әз ме, ул хәр гектарга 11 мең сум дигән сүз. Бу бик зур сан, бик зур сан. Тагын республикада мондай саннар берәр бармы, юкмы? Бардыр, ул зур сан. Бу безгә мөмкинчелек бирде төзелешләрне алып баруга, техниканы яңартырга и хезмәт хакын. 57 мең сум гаякын уртача хезмәт хакы. Айга ике тапкыр бирәбез безне. Айга ике тапкыр бирәбез. И менә шулар эшләрне мөмкинчелек бирде без шулар эшләргә. Әмме моннан 35 ел элек колхозга күрше алдан эшкә гади биология укытучысы килмәгән булса, бу авылның язмышы нишегрәк булыр иде? Сорау зурдан. Кай вакыт бу сорауга җавап бирер өчен колач киңлеге дә җитми. Бер авылны, бер колхозны орталыктан чыгару, аны бөтен республикада алдынгы беренче колхоз итү гомер буе бер көн калмыйча ару талуны белмичә алып барылган күреш нәтиҗәсе ул. Бу иң артта хуҗалык иде, иң артта хуҗалык иде. Ул вакытта партия вакыт иде. Безне җибәрделәр, мин үзем профессия белән укытучы, мәктәп директоры булышы идем. Мәктәп директорына мине райкомга алдылар эшкә. Ике мәктәптә директор булышы мин. Эшкә алдылар, аннан соң элгәре моментлы торышлар әзерләнә инде. Бу менә бу авылга җибәрделәр безне иң артта районда Истерлік ең артық әдейсілерді бінді жіберділер. Сұл 89-шы елда іште башлады мен. 90-шы елларда хужалықты инвесторларға бермәс үшін, мүстәқил итіп сақлап қалыр үшін оңа бик нықтырышырға тұры келі. Колхозны яклап чыкканда югары сутлар аша узган кеше мин күргәннәрне башкаларга күрергә язмасын ди бүген Борис Гафуров. Бүген бу төбәкләрдә ул җитәкләгән җәмгыят үз-үзенә хуҗа булган бердәнбер хуҗалык. Тик бердәнбер булу да җиңел түгел, ләбаса. Борис Иванович, менә бу укытучылык тәҗрибәсе, әйме, менә бу укытучылык һөнәре сезгә эшегездә ярдәм иттеме? Бик билгеле ярдәм итте. Чөнки җитәкче дигәчтәсе ул җитәкче технолог кына түгел, ул җир белән эшләргә тиеш. Кеше белән эшләргә кирәк. Иң мөһиме мин шуны аңладым, кеше белән эшләргә. Кешенең психологиясын аңларга кирәк. Аларга килә белергә кирәк, аңлый белергә кирәк, үзен аңлата белергә кирәк. Менә бу инде минем сайлаган шул психолог, педагогика башкасы яннан соң тәҗрибә алды бит инде ике мәктәптә, өч мәктәптә эшләде шулар да мин кызган булып булса да и райкомда эшләп алдым ул вакытта да күп кенә хуҗалыкларга йөрергә туры килде, аралашырга туры килде. Алар миңа эшләр өчен тәҗрибә бирделәр.
Ауылың гүрләп яшәсен өчен халкыңны эш белән дә, аш белән дә тәэмин итәргә кирәк. Төзек, матур урамнар, чиста күлләр, гүл чәчәктә йортлар халык монда бик тату, матур гомер кичерә. Ауылда 570 хуҗалыкта 1200 кеше яши. Монда фермерлар да, бакчачылык белән шөгыльләнүчеләр дә юк диярлек. Бар халык тирлек асырап көн итә. Чөнки шартлар бар диләр. Продукция да бар, җитештерү көче дә шуңа да аякта нык басып торалар алар. Әммә киенер киемеңне, түшәнер түшәгеңне, ястаныр ястагыңны, ябыныр юрганыңны да кайдан табасы? Авыл җирендә барсы да хуҗалыкка барып тирәлә. Мәсәлән, тирлеген алырга, әйме? Семинарларын алырга, урлыгын алырга. Без тәклиф хозяйство бергә калдык без. Әйе. Инвесторлар. Без шуның өчен тирлек азыгында или юндырак бәйләдән саламнары битләгә әҗилдә белеп без булып бирәбез салам без әҗилдә без булып бирәбез башка да булчабыз моны бәрәңгә бакчалар сукалаган өчен кескен яз башында алар без булып чатабыз мичи халебездән килә торышабыз што халыкны тормыш халын җиңеләйтү өчен игелек өчен шуның өчен без алда алып авыл яши эшләүчеләр күп и балтыра сорауча бик күп башка авыллар белән чагыштырган вакытта күп бездә менә шундый шартлар тудырганга күрә Дивиз диксәктә була торган ди менә инде хәзер. Аның дивизы эшне эшләсәң, булсынга мен яшим дип яшәргә. Шуның өчен дә әле ул нәул авыл халкы өчен аларның хезмәт шартларын яхшырту өчен бик зур хезмәт эш куелды инде. Ул инде менә безнең эшендә дөрестән дә күпер төзү, мәчетләр төзү, юллар салу, һәрбер хәзер йортка җиңел машина белән үтеп керәлек. Менә ул бөтен ул аны күз алдына китерүгә авыр. Су кертү. Беренчеләрдә булып республикада, аны үз районыбызда газлаштырылды. Мең шикендә халык ничек яши? Халык гурттардан кем яшәми хавылда. Су кергән, су чыккан канализация, стиральная машинасы куйган, газ белән отопление. Мунчасы да даже бада хәйер. Әле без лучше да яшибез шәһәрдә караганда. Без инде хәзер Борисович белән 35 ел шул хозяйство бергә эшлибез, аның нәтиҗәсе бик зур. Аның сүзе, эше бөтен яклап инде безнең өчен. Лидер, лидер инде. Хезмәтне җиренә җиткереп аңлаган кеше инде. И бәли дә белә, бөтен яклап килгән кеше инде ул үзе, Борис Апович. Без анарга мең рәхмәтле. Без инде шул хуҗалыкта калган, шулай эшләп ятабыз инде. Күнмәдегезме бер дә? Юк, күнмәдем. Ну, профессия шул булгач, инде агроном профессиясе, үз профессиясе готовы булдык. Шул профессия 35 ел инде, шул профессия белән шөгыльләнәбез, шушы хозяйствода. Ел сайын хуҗалык хәйрия өчен генә ким дигәндә 6 миллион сум акча бүлеп бирә икән. Моның өстәвенә авылда узган сабантуйлар, яңа ел бәйрәмнәре, төрледән төрле чаралар, колхозчылар көннәре, һөнәри бәйрәмнәр, авылның туган көннәренә дә биреләсе чыгымнарын тулысынча үзләре күтәрәләр. Район чараларына да төп ярдәмне кеше шынлы күрсәтә. Гомерова, сезнең монда шундый матурлык, шундый хөрлек, чисталык, пухтәлек бөтен җирдә. Чиста да авылларны чиста авылны чистартабыз без. Һәр субот сайын чистартабыз. Школда чыга авыл халкы да бетене булышып торалар. Шуларга чистартабыз шуның өчен. Монда мин карыйм күлләр ясалган, шишмәләр ясалган. Булар барысына да бит инде ниде диге иҗади якын килүдә кирәк. Да иҗади. Чишмәне үзара салым акчаларына сатырдык. Менә монда менә күлебез бар. Күлне тоже үзара салым акчаларына сатырдык. Мәчетләребез менә аны күргәнсездер инде. Аны Борис Апович ясаттырды ике мәчетне дә. Берсен 21-нче елда ясадык бу мәчетне. 20-нче елда тие мәчетен ясадык. Әгәр дә авылның шундый хуҗасы булмаса, әйтегез әле. Авыр, шул хәл авыр булыр иде. Анарга без бик зур рәхмәтен белдерәбез. Авыл халкы исеменнән, үземнең исеменнән, потому что безгә ул гел ярдәм кулы сузып тора. Әгәр шундый хуҗагыбыз безгә ярдәм итмәсә, авыл шул хәл матур булмас иде. Авылның терәге дә. Авылның терәге. Хуҗалык Борис Апович. Аның тәрәге. Мин карыйм монда бит без хәзер шәһәр җиреннән дә ким түгел, әйме? Юк. Бик матур.
Ауылда бүгін ике мәшетінің түп-түз монарасы қолқып тұра. 2020 жылда өзек мәшетіні түзікләндіргеш, қоршы йоқ-оқ мәшетіні де түзікләндіресі еді бейт, дей Борис Ғафуровқа мәхәлле қолқы мүрәжәғат иткен бола. Хәм қолықның зорын үтінішін кері қоқмей ол. Ғибәдет юрты емләнгеш, оңа йоңа сулыш үрілгеш, ауылда мәшет ашу тонтанасы күрінікілі хәм дә истәлікілі хәл була. Bizim oğlun kişiler büyük eyvet kişiler bizde. Biz de büyük eyvet kişiler. Her şey birbirimizle birbirimizle buluşuyor. Çok kişiler bizde. Eğer kimde olsa neste olsa da ince olsa iş işlemek ilese bizim birbirimizle birbirimiz kürşelerimizle yırak kürşü mü, yakın kürşü mü birbirimizle buluşamız biz her vakitte de. Demek o konudan kileyin değil mi? O bizim tipten abi babalardan kilyen oğlunun tipinden kilyen diye buluyoruz şimdi biz onu. Ауыл ілікі де бағай, біле бойлар вақытында да шылай тәртіплі ауыл болған, ауылымыздың 9 мәхәлесі болған, 9 мәчет болған ауылда. Қазір 2 мәчет? Қазір 2 мәчет, да, 2 мәхәле, 2 мәчет. Күшілер жиыла ма бейлемлерді? Жиыла ма бейлемлерді, айтыларда 100-ден артық кіші бола. Бірінші мәчеттан да алар зұрлақлар енді, анда көбірек та бола тұрғандар. Біздің өзіміздің мәхәледе, менің мәхәледе 100-ден мәчет қожалық бар. Şunun halkı, kitbiçileri de, yaşları da, ırıları da, bütünisi ait verimlerinde, terokları da, cimgaları da, bütünisi bunda. Mescidimiz kendine bir vakit namazda, azanda, yüzümüz bundan yönümünü mezinim var bunda. Biz iki evvel bundayız, mescidimiz yıl açık. Halı girip duralar, elhamdülillah şekil. Hayır sadakalar var, mescidimizi alıp barabız bizim. Zor, iyi neçimiz bizim, bari sapavuz bizim. Bu mescidin nigizine tutunan idi. 2003 yılda birinci nigizin saldı bu mescidke. Şundan sonra ütken yılını 20 yıldan ütkerip mescidin bunu yanı baştan biz remontladık. Yaşların celeb ite barsında, avulda kaldırırga tırışa barsında yaşlarını. Biz onun arkasında işler suyunda kartaydı gindi. Bunu kartı kartı değil mi? Nu? Ilı yaşta. Ilı yaşta da. Biz bunu yaşları biz çakırabız mescidlerge indi biz. Bu da muştuk kiriye hazır. Bizden biz Kartayı nasıl gençlerle kaldırırka gerek bizden? Niye biz ne? O mevkide oğuzunu yaratasın, matur mu oğulunuz? İyi, oğulunu yaratamız biz. Oğulunu yaratmakam sonra dağını gitken bunları kurtlarka. Oğulda kaldık, oğulda üstlük, oğulda işte de yayla kırdık. Balalar üstledik. Кіші шынлы ауылы өзінің мол қырлары, бұлынлары, жәйліп оққан шынлы елғасы, тұрыш ұңған бұлдықлы қолқы білән бүгін дон тұта. Кіші шынлы мәктәбінде, әм болалар боқшасында бүгін 100-ге яқын бола ұқи әм тәрбиеләне. Бар фәннеріні де тотар тілінде ұқытқан, бар тәрбие үшлерін тотар туған тілінде алып барған бұл ұқу юртының келешегін қойғыртқан. Халқыбызны милләт буларак саклап калу, үстерү эшендә, үткәннәр турында түкми-шәшми мәгълүматны да балаларыбызга тапшыруда авыл җитәкчеләренең тырышлыгы бәясез. Татар телендә укып балаларыбыз егайларны, огыйларны бердәм дәүләт имтиханнарын бик әйбәт кенә тапшыралар. Безнең инде консультацияләр бара. Беренчедән 9-нчы сыйныфлар бүтәнебезне огыя бирәләр. Кем аларны консультацияләрдә рус телендә аңлатабыз. Йыгый берер өчен һәм инде татар телендә балалар аңлыйлар, бернинди авырлыгы да юк. 10-11 сыйныфлар өчен рус телендә бирәләр, аларга бернинди авырлык та юк. Авырлыгы да юк. Авырлыгы юк. Бүгенге көндә менә мәктәпнең үзенең тиге иганәчеләре булмаса, аның яшәеше ниндирәк булыр иде? Яшәеше бик авыр булыр иде. Менә күп еллардан бирле безнең мәктәбебезгә Борисопов спонсорлык итә. Без бик рәхмәтле мәктәп укучыларына, укытучылар коллективына, без бик рәхмәтле Борисоповичка. Ул безгә спонсорлык итә. Менә инде мәктәптән кергән вакытта сез инде күргәнсездер, безнең стационар, хоккей коробкабызда мәйданчыгыбыз бар. Авыл мәктәбенә, тия авыл мәктәбе булса да инде. Менә шу хоккей стационар, хоккей мәйданчыгын безгә Борисопович булдырылга ярдәм итте. Менә анда балалар инде кыш көне Чаңгыда шуйлар, хоккейда уйныйлар, ярышларда катнашалар, әжекен инде футбол уйныйлар. Чөп-чөп келіп тұра менә ул безнең мәйданчыгыбыз. Без бик зур рәхмәтле аларга. Әммә
Нинди генә көчле хуҗалык булмасын, һәр шурның үз авырлыгы бар диләр. Хәзердә колхоз җитәкчелеге яңа сынаулар каршында тора. Даулы еллар җилләрендә алар сыгылмыйлар, сынмыйлар, төз торалар, карышалар. Дәүләт һаман да авылларга бир дә бир дип әйткәндә, кайчан инде мә дә мә дип әйтә башлар. Дәүләт казнасында ни юк булса, артыш капшыгыңда шул булыр диләр. Әмма халәтеңә күрә сәләтең. Авыл өчен сөт ит бәясе кайчан артыр, кеше хезмәте тиешенчә кайчан бәйләнер, халык төенчеген бәйләп бәхет эзләп чит җирләргә чыгып киткәндә бу сорауларның мөһимлегенә инанасың. Бу мәсьәләне бер караш белән генә иңләп алу, бер җипкә төзү гаят кыен, хәтта мөмкин дә түгелдер. Тукай әйтмешли, шартларына сыярга, вакытына башыны да бүгәргә кирәк. Әмма халык язмышын, үз язмышын итеп кабул итсәң генә, бу дөнья гаммәсен шишәргә мөмкин булардыр. Бүген нинди шартларда кеше алда яшәргә калыр иде? Бу бик четерекле мәсәлә. Монда менә болай дип кенә әйтәсе дә килмә. Авылда нинди эш бар? Түгел, терлекчелектә кырчылык. Авыр хезмәт бит. Авыр хезмәт. Бу авылда қалған хәрбит, біздің ауылда халық бүгін оған бик көп мал туар асырай. Бүгінгі секенде 400-ге яқын бүгін хужалықтан башқа, шәкші хужалықтарда ғана сауын сүйірі бар. 1200-1300 баш мегездері тірілік бар. Анда 50-ліған 60-ліған ат. Мәне бұларын қар күнні сет жиялар сет сатамыз. Мәне ауылда жібілен тәйіп мінетті әйет ұйыс, халықты қалдырға тілесең, анарыдан еңдедер іш Әжібер шығыледер әлі жүл. Бек көп шығыледер сиырлар білер, 10 ары сиыр, 15 ары сиыр алдылар. Нұсату әйелер түбейін. Оларын настрайынлар ішті, кемдер ішті көбесе ғады, мен шу сиырларына саттыдылар, саттылар. Мұна мен ауылда қалдыру үшін тегәлірек программы болдыр асы, тегәлірек программы. Ең біріншісі, мұна қады грантылар берелер, текесен берелер, аларыны бергенші, нормальный закуп үшін сигналар ясап, закуп үшін сигналар ясап. Улакта бетин гран бетин бетин кишкелек мин ничә кишегә ә бу бетин кишегә әгәр тиешле сатып алу бәяләре булдырсалар та тырыклыры тырык булса халык билеп торса ул бүген шул кадәр иртәгә шул кадәр икәнен халык яшәячәк халык калачак халык авыл бетмәячәк Халыкны нәрсә билгели? Аның моңын, сәләтен, эш фигылын, гырыф-гадәтен, телен, әдәбен, холкын авыллар билгели. Шушы сыйфатлар халыкны халык итеп саклаган, саклый һәм дә саклаячак. Сез бит инде укытучы кеше булар. Бүгенге мәгариф системасында булган вазгыятькә дә барыбер битараф түгелсездер, әйме? Бүгенге телгә булган вазгыятькә дә, әйме? Менә сезнең менә моңа да үз мөнәсәбәтегез бармы, юкмы? Туган телне бүген ничек итеп саклап калырга була? Һәм авыл җирлеге саклап калырга моңа сәләтлеме, юкмы? Минемчә, тулка телевизордан карап эшләп, телне тулка авылда гына саклап калса гына дигән. Татарча сөйләшәбез бөтенебез монда, татарча аралашабыз. Мәктәптә дә, культура йортында шулай ук. Чул авылда сакланаса гына туган телдер мин шулай деп уйлыйм. Сез бит инде бик күп бүләкләргә ия булган кеше, әйме? Бик күп исемнәргә ия булган кеше, әмма үзегез өчен иң зур бүләк нәрсә? Үзем өчен иң зур бүләк халык ышанышы Аллаһ. Мин җитәкче. Бөтен кеше канәгать булырга тиеш. Бер кеше дә мохтаҗ булып, ипигә дә, сөткә дә мохтаҗ булырга тиеш түгел. Мен шуны булдыра алам икән, минем иң зур бүләгем. Мин потому что шул авылның хуҗасы, хуҗасы булган асы, шул шушы хуҗалык хуҗасы. Алар миңа таяналар, алар миңа ашаналар. Шу ышаныч бетмәсә иде кайтып. Шуны аклый алсам иде. Күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен Дуслык ордены белән Шүпрәле районының шынлы җаваплылыгы чикләнгән җәмгыяте директоры. Юкка гына аңа атасы Борис исемен бирмәгән. Бу исем татар колагына шактый сәер ишетелсә дә, аның мәгънәсенә, аның шын тарихына төшенгәч, бу исемнең көченә ышана башлыйсың. Сугыш кырларында Борис исемле рус солдаты Аппау Гафуровны фашист пулясыннан күкрәге белән каплап, саклап калган була. Борис иске славян теленнән көрәшче дигәнне аңлата.
Туған жеріне тұғырлығын соқлаған, ауылын холқын тошлап кетмеген, икмек үстірген, иманын нығытқан, болаларын ұқытқан, юртлар түзіткен, юллар солдырған. Ауылының ұлы тарихында өз буразнасын бүгінде сола барған күреші Борис ол. Thank you.